Инья абый, Хәлим апа, Рим абый, сездән бер үтенеч бар. Менә сез бит инде әйттегез, концертлар куядыр идек, кайда гына йөрмәдек дисез бит инде. Әйдә берәй, үзегез берәй, мөгаен җырыгыз истә калгандыр. Тырыштырып карагыз да берәй җыр яшьлегегезне искә төшереп. Буламы шул? Уйныйкмы? Җырлайбызмы? Әйдә. Туган авылым минем, ояныңда синең, гөрләп үтә үсмер елларым. Кырларың хуш исле, һәрчак язлар төсле, шунда тауды тәүге җырларым. Инеш буең ямьле, суларың да тәмле, җилләрең дә ямьле, ягымлы. Айлы кичләремдә, әле исләремдә, яратам мин туган авылымны. Яланнарың иркен, авылымның күрке, сызылып аткан алсу таңнарым. Һаман синдә күңел, онытырлык түгел, туган якларымның моңнарын. Һаман синдә күңел, онытырлык түгел, сайрар кошларыңның моңнарын. Сайрар кошларыңның моңнарын. Ой, молодцы, Рим абый. Яшь чакта вообще сезнең концертларга карап туймаслык булгандыр инде. Рәхмәт зур итеп, рәхмәт сезгә. Рәхмәт, Кинья абый, менә нинди җырчыларны син уйнатып йөргәнсең яшь чагыңда. Рәхмәт зур итеп.